Әмма иман китергән, изге гамәлләр кылган, бер-берсенә яхшы гамәлләр кылырга һәм гыйбадәткә сабыр булырга васыят иткән кешеләр генә зыянда түгел. Гасыр сүрәсе 5-нче аят. Assalamu alaikum. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani Kerim'de күп ayetlerde mümin Müslümanlarına sıfatlap iki sözünü qabatlay. İllellezine amanu ve gamilus salihati. İman kitirip de turmuşların hayırlı gameller bilen bayıtkan bendeler deb aytadi. Yani Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala iman kitirgenden soң, Allah subhanahu wa ta'ala көңілібіз bilen, janımız bilen ışıngandan soң, topşırılgandan soң, mümin Müslümanını alıp barışı, mümin Müslümanға yenişe, bulup duruşu, çünşe ol da bolsa izgi gamel. İң әуәлі Allah subhanahu wa ta'ala özümüzдің Rabbimiz, andan başka ilah bulmağanlıqны әйтіп, özümüzдің turmuşumuzda көріне тұрған çünşeler ol da bolsa әлбәттә gamel g'ibadet. Namaz, urazа, zakat, яғни Allah subhanahu wa ta'ala құл bulуыбызны gamel g'ibadet аша көрсетәбез. Һәм шул ук вакытта башка изге гамәлләр дә тормышыбызны шундый ук рәвештә тулыландыра башлый. Тормышыбызны чолгап ала, хакыйкый рәвештә, ихластан Allah subhanahu wa ta'alaның сүзләренә иман китерсәк, әлбәттә, аның киңәшләрен үзебезнең тормышыбызда кулланырга тырышабыз. Һәм шул ук вакытта бу төшенчәләрне тормышыбызда нинди рәвештә кулланабыз дигәндә, безнең өчен иң хәерле үрнәк ул да булса, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә иярәбез. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм безгә киңәш итеп калдырган. Үзенең тормышында гамәлгә куйган һәм үзенең сахабаларына да киңәш иткән төшенчәләрне үзебезнең тормышыбызда шундый ук рәвештә кулланырга тырышабыз. Әмма дә ләкин кайсы бер вакытларыбызда изге гамәлгә юлыбыз ябык була. Кайсы бер вакытларда ниятләсәк тә, теләсәк тә, шушы изгелекләргә ирешә алмыйбыз. Ләкин шушы ниғмәтләргә, шушы изгелекләргә ирешер өчен безгә нишләргә кирәклеген Алла subhanahu wa ta'ala Qur'ani Кәрим аятлары аша безгә аңлата. Бер аят кәримәдә Раббыбыз шундый сүзләр әйтә. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим. Фа амма ман а'та ваттаqa ва саддаqa бил хусна. Кимдә кем үзенең тормыш юлындагы булган мөмкинлекләрне, форсатларны кулланып, шуларны заяга үткәрмичә тырышты исә, шушы кешеләр өчен Allah subhanahu wa ta'alaның сүзен хакыйкатькә тотып, Allah subhanahu wa ta'alaның сүзләрен шын дип танып, күңеле белән, җаны, тәне белән кабул итеп, шуның өчен бер изгелек эшләде исә, бу вакытта Allah subhanahu wa ta'ala дәвам итеп шундый сүзләр әйтә. Фасануяссируху лил-юсради. Изге гамәлләр өчен аларга ишекләрне ачабыз. Изге гамәлләрне аларга җиңел итеп кыларбыз. Аларның тормышларын изгелек кылыр өчен кулай, җиңел иттербез ди. Ягъни тормыш юлында төрле мөмкинчелекләр бирбез ди. Төрле форсат килеп чыгар. Allah subhanahu wa ta'alaның ризалыгына ирешер өчен, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең шәфагатенә ирешер өчен изге гамәлләр белән тормышын тулыландырырбыз ди. Шушы мөмкинлекләрне аларга ачып бирербез дип әйтә Allah subhanahu wa ta'ala. Һәм шул ук вакытта Раббыбыз дәвам итеп шундый төшенчәне аңлата. Ва амма ман бахила вастагна ва каззаба бил хусна. Кимдә кем үзенең тормышын, үзенең мөмкинлекләрен, үзенең малын, сәламәтлеген Allah subhanahu wa ta'ala ризалыгы өчен кулланырга саранланды исә, шушы төшенчәдән ерагайды исә, димәк бу кеше Allah subhanahu wa ta'alaның сүзләренә хакыйкый рәвештә әле ышанып бетмәгән. Димәк бу кеше Allah subhanahu wa ta'alaның сүзләрен хак дип танымаган. Һәм иман китерү мәсьәләсендә дә ниндидер шик-шөбһәләре бардыр дип. Шундый рәвештә Allah subhanahu wa ta'ala безгә аңлата. Фасануяссируху лил-усра дип әйтеп тәмамлап куя. Шушы кешеләр өчен изге гамәлләрне эшләүне, изгелеккә омтылуны авыр итеп күрсәтербез дип әйтә. Җиңеллекне алып куербыз дип әйтә Allah subhanahu wa ta'ala. Шуңа күрә дә шушы сүзләргә игътибар итеп, без нишләргә тиеш дигәндә, әлбәттә, үзенә карата бер тырышлык күрсәтергә тиешбез. Allah subhanahu wa ta'alaның сүзләрен кабул итеп, инанып, Раббыбызның сүзләренә шик-шөбһә кертмичә, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән сүзләрне хак дип, дөрес дип кабул итеп, тормышыбызда кулланырга кирәк булыр. Моның өчен мөмин мөселманнарга иң хәерле үрнәк булып торган зат ул да булса Әбу Бәкер әс-Сиддиқ радиллаһу анһу.
Пәйғамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам миғражға ашқаннан соң, келесі күнні мүшриклер Пәйғамбәребез саллаллаху алейхи вассаламның сәяхәтен мысқыллап Әбу Бәкір Сиддиққа сөйләделәр. Әмма дә ләкин Әбу Бәкір Сиддиқның жауабы нинди рәвештә булганын без шулай ук истә тотарга тиешбез. Әбу Бәкір Сиддиқ шушы сүзләрне Пәйғамбәребез саллаллаху алейхи вассалам үзе әйттеме дип сорады. Үзе әйткәнен белгәннән соң, бу сүзгә мин ышанам диде. Ягъни бу сүзгә бернинди шигем дә, шөбһәм дә юк диде. Чөнки бу сүзләрне тугрыларның тугрысы Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең илчесе Расул Әкрәм саллаллаху алейхи вассалам әйткәнен белдерде. Шуңа күрә дә без Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи вассаламның киңәшләрен күреп тә, Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең насихәтләрен ишетеп тә, шуларны тормышыбызда кулланмый башласак, шуларны тормышыбызда кулланыр өчен киртәләр таба башласак, димәк без әле хакыйкый рәвештә ышанып бетмәгәнбез. Шуның өчен безгә бу төшенчәләрдән арынырга кирәк булыр. Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам да бу турыда безгә үзенең бер киңәшен бирә. Шик-шөбһәләр булса, изгелек эшләр алдыннан күңелегезгә ниндидер шомлылык төшсә, шушы шикләрдән арыныгыз, чистарыныгыз. Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә тәвәккәл кылыгыз да, изгелеккә юлыгызны дәвам итегез дип әйтә. Ә инде тәвәккәл кылучылар турында Аллаһ Субханаһу Тәгалә шундый сүзләрне әйтә. Кемдә кем миңа тәвәккәл кылды, кемдә кем миңа тапшырылды, изге гамәлне эшләр өчен юлын башлап җибәрде, бу кешеләрне мин сөем дип әйтә Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Шуңа күрә дә изге гамәлләргә юлларыбыз ачылсын өчен, изге гамәлләрне тормышыбызда кулланып, шуның белән тормышыбызны байытырга телибез икән, без һичшиксез Раббыбызның сүзләренә, Пәйгамбәребез сүзләренә инанып, шуны күңелебезгә сеңдереп, тормышыбызда ашырыр өчен тырышлык күрсәтергә тиешбез. Аллаһ Субханаһу Тәгалә һәммәбезгә дә изге гамәлләр өчен ишекләребезне ачып, тормышыбызны хәерле рәвештә алып барып, Раббыбызның ризалыгына, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламның шәфәгатенә ирешергә насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.